Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Элекеге заманда адам балаларының саннары әз, гомерләре озын булган. Нух пейгамбер вакыты турындагы риваятта бер хатын кызның улым яшьли бакыйлыкка күчте дип бик нык кайгыруы турында әйтелә. Ничә яшь иде соң улыңа дигән сорауга яшәргә дә өлгермәде, 250 ел гына дип җавап биргән. Нух пейгамбер әлеге хатынга кыямәт көне алдыннан уртача кеше гомере 100 елга да тулмавы турында әйткән. Теге хатын бик нык аптырап, соң кешеләрнең гомерләре шундый кыска булгач, үзләренә яшәр өчен өйләр салачаклармы соң дип сораган. Салалар. Ничек кенә әле салалар? Хәтта бер-берсе белән кемнең өе зурырак һәм биегрәк дип ярышачаклар дигән Нух пейгамбер. Әлеге хатын, әгәр мин ул вакытта яши торган булсам, җиргә 3 таяк кагыр идем дә, өстенә берәр нәрсә каплап шунда гына торыр идем дигән. Иблис шайтан кыска гына булган кеше гомерен мәңгелек сыман итеп, мәңгелек булган ахират тормышын оныттырып безне кешеләрне алдый. Нәтиҗәдә ахират тормышын гына түгел, хәтта Аллаһы Тәгаләне дә оныттыруга ирешә. Иблис өчен кешенең нинди гөнаһ ялгышлык җибәрүе мөһим түгел. Аның өчен иң мөһиме кешенең иманын калдыруы. Кеше имансыз булсын өчен Иблис ял итмичә көнне-төне тырыша, вәсвәсә кыла. Кайбер кешеләр нинди шайтан вәсвәсәсе булсын, әле мине котыртканы юк дип әйтергә мөмкин. Иблиснең котыртуы нәтиҗәсендә кеше иманыннан ваз кичкәч, Иблис ул кешегә вәсвәсә кылуын туктата. Чөнки әлеге кеше Иблис кулына әверелде инде. Инде аны котыртырга сәбәп калмады. Һәм киресенчә, әгәр кеше Аллаһ сөя торган гамәлләр эшли башласа, иманы турында кайгыртса, шайтан шундук килеп җитә. Кешегә һөҗүм итә башлый. Әгәр күңелдә Аллаһка карата бернинди дә ихтирам итү, шөкер итү, ярату һәм курку хисләре булмаса, димәк күңелдә иман да булмый. Әгәр дә Аллаһтан, аның диненнән, аның пейгамбәрләреннән һәм мөселманнардан көлеп мыскыл итсәк, димәк иманыбыз юк. Әгәр дә мөселманнар белән дошманлашып, мөселманнарның дошманнарына ярдәм итеп, аларны дус итәбез икән, иманыбыз шикле була. Гомумән әйткәндә, иманлы булуыбыз белән имансыз булуыбыз арасында аерманы сизмәсәк, хәлебез аяныч дигән сүз була. Иман ул Аллаһка һәм Аллаһ сүзләренә бер шиксез ышану һәм кабул итү. Иман ул Аллаһның әмерләре һәм тыюлары. Аллаһ сөя торган гамәлләр үтәү, үтәргә тырышу ул. Кай вакыт кеше иманына хыянат итү сәбәпле имансыз калганын сизмичә дә үзен иманлы дип уйлап хаталанып йөрергә мөмкин. Алла сакласын. Тумыштан килгән фитри иманыбыз эзли торган Раббыбызга иман китерсәк идек. Амин. Бер Аллаһтан гына сорыйбыз. Аллаһы Тәгалә, безне иманлы кешеләрдән итсәң иде. Иманыбызны кайгыртучылардан, аны саклаучылардан итсәң иде. Амин.